Декабрь җитүгә карамастан Зәйдә яшәүче Мария Гарәпшинаның теплицасында һәр вакыт яз. Биредә ул микрояшеллек үстерү белән шөгыльләнә. Кешеләргә файда, үземә тынычлык китерә. Яраткан шөгыле турында бакчачы әнә шулай ди. Ә орлыкларны үй шартларында да үрчетеп була икән. Семена закладываются на увлажненный джутовый коврик. Обеззаразить его можно способом помещения его в раствор перекиси водорода, глиокладина, либо марганцовки слабого раствора. Микрояшеллек ул тәмләткечләр, яшелчә һәм кыяклы культураларның кечкенә үсентеләре булырга мөмкин. Бакчачы әйтүенчә, үсентеләр аз калорияле, витаминнарга, төрле микроэлементларга бай. Самое полезное в микрозелени – это первые 2 листочка у наших ростков. Вот это микрозелень. Корневую систему можно тоже употреблять в пищу. Она является также богатой источником микроэлементов и различных витаминов. Мария Гарәпшина Витграс согы ясар өчен дә бодай үсентеләрен үстерә. Үсенте кышын 10-11 көндә өлгерә. Шулай итеп айга 2 тапкыр уңыш ала. Витграс – это сок ростков пшеницы. Пшеница должна вырасти в 12 сантиметров. Это правильный рост пшеницы. Затем мы вот эти вот росточки обязательно срезаем, перекручиваем в мясорубке и получаем, отжимая от него сок. Яшь үсентеләр яхшы тишелсен өчен билгеле бер температура һәм дымлылык булу мөһим. Махсус яктырткыч та кирәк. Ә микрояшеллек үстерү өчен борчак, кукуруз, көнбагыш, редис кәбестә тәмләткечләрдән руккола, базилик, кыяклылардан солы, бодай орлыгын кулланырга була. Алар бик күп төрле һәм һәрберсенең үз тәме, исе бар. Адилә Бөрханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.